Müslim gimnazиясы коллективы укучыларның тормыш иминлеге нигезләре һәм ватан тарихы предметлары буенча алган белемнәрен актуальләштерү, аларны гамәли яктан ныгытуның кызыклы формасын уйлап тапкан. Укучыларның каникул көннәрендә биредә хәрби тарихи темага квест уен оештырылды. Әлеге уенда безнең 9 команда килде, 9 мәктәптән 8 классларга, 8 класс укучыларына юнәлтелгән уен инде 8 класста, инде алар инде беренче ел ОБЖ фән укыйлар. Һәм инде күпмедер белемнәре тарих буенча да бар. Һәм инде шушы 8 классларда үткәрү инде актуаль дип саныйбыз. 4 кешедән торган 8 команда 13 станциядә кызыклы биремнәр эшләде, сорауларга җавап бирде, күнекмәләрен сынады. Мөслим гимназиясе чараны оештыручы булса, музей һәм китапханә хезмәткәрләре аларга биремнәр әзерләүдә ярдәм итте. Станцияләрдә мәктәп волонтерлары да эшләде. Алар катнашучыларга бик таләпчән булды. Мин бу квест уенда подтягивание һәм отжимание өчен җавап бирәм. Бу күнегүләр безнең тормышыбызда физик яктан көчле булыр өчен кирәк. Bu oyun bizga bик нык ошый, теләк белән бардык. Каникулда өйдә генә ятмаска, шундый каникуллар, шундый уеннар бик шәп. Өйдә тегендә телефонда гына утыру түгел инде. Уен нәтиҗәләре буенча беренче урын Мөслим гимназиясенә бирелде. Икенче урынга Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе командасы лаек булды. Өченче урынны Салавыз Мухан мәктәбе укучылары яулады. Җиңүчеләргә кубоклар, дипломнар тапшырылды. Оештыручылар әлеге квестны традициягә әверелдерергә уйлый. Бу укучыларның республика күләм ярышларга да җитди әзерлеген булдырырга ярдәм итәр дигән ышаныч бар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.